Исәмсіз эфирда яңалыклар тапшыруы студияда Роза Хабибуллина алуға таба төп темалар турында. Шолыда ОРВИ белән авыручылар саны артқан, табиблар нәрсә киңәш итә. Электрон хезмәт күрсәтү порталы татар телендә дә эшли башлады. Бу яңалыкка шәһәрдәшләребез ничек карый? Санкт-Петербургтан медальләр белән шәһәрдәшләребез арбада биеп җиңү яулап кайтты. Салкыннар башлануга шәһәрдә кискен тын юллары вируслы инфекция очраклары артты. 4 сентябрьдән 10-сына кадәр Чаллыда 2201 кеше медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать иткән. Аларның 1896-сы балалар. Бу атнаның беренче 2 көнендә дә ОРВИ белән авыручылар саны арту күзәтелә. Ситуациягә Роспотребнадзор белгечләре аңлатма бирде. Превышение эпидемического порога на 7,35%. Рост заболеваемости по сравнению с прошлой неделей на 33%. Из числа заболевших дети составляют 86%. Бу хәлгә бәйле рәвештә грипптан вакцинация турында. Әгәр дә кеше тын юлларының вируслы инфекциясы белән авырса, прививканы кичектереп торырга кирәк. Табиблар аеруча балаларга карата игътибарлы булырга киңәш итәләр. Это временные противопоказания. Если у ребенка есть температура, например, 37 и выше, мы не делаем вакцину. Если у ребенка больное горло или насморк, то вакцинация откладывается. Кагыйдә бозучыга штраф бу хакта хәбәр итүчегә акчалата бүләк. Экология санар бистәсендә кабат су кодексын бузу очрагын ачыклады. Бер кеше төзелеш алып бару өчен яр буена койма ясаган. Хәзер халык су буена бара алмый. Темны хәбәрчеләребез дәвам итә. Шилнә яры санар бистәсендә яшәүчеләрнең яраткан урыны. Җәй көне монда су койналар, салкын вакытта балык чиртәләр. Әмма күптән түгел су юлына киртә корып куйганнар. Халык күп уйлап тормый шикаят язган. Туп-туры Россия президентына. Пишу от жильцов поселка Санар, как старшая по улице Кленовая. Нам закрыли доступ к воде по 3 улицам. Просим проверить правомерность постройки дома. Он возведен в 3 метрах от кромки воды. Хозяин постройки говорит, что за деньги купит любого. Чыннан да биредә яшәүчеләр елга буендагы төзелешкә риза түгел. Хәзер ул участокта эш кайный, йорт салалар. Төзүчеләр әйтүенчә, койманы халык су янына бармасын дип түгел, ә куркынычсызлык максатыннан куйганнар. По идее, рыбаки сюда только ходят, рыбаки и собак выгуливают. То есть попасть могут, а это мы огородили, у нас тут стройматериал, плюс сверху с высоты может что-то упасть. Если упадет, кого-то травмирует, будет куда хуже. Койма вакытлыча гына куелса да кагыйдәгә туры килергә тиеш. В отношении собственника земельного участка будет составлен протокол, предусмотренный статьей 8.12.1. Выдано обязательное предписание по устранению данного правонарушения, а именно 20-метровую зону она должна освободить. Соңгы су кодексын үтәмәүчеләр белән көрәш кискенләшә. Әлерәк кенә Алабуга районындагы бер кешегә су буендагы коймасын сүттерделәр. Санар бистәсендәге йорт хуҗасына да шулай эшләргә туры киләчәк. Өстәп штраф та түлисе була. Ә президентка язган ханым экология министрлыгыннан бүләк 1500 сум акча алачак. Мондый кызыксындыру усулы инде берничә ел кулланыла. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Өлкәннәр өчен 3нче буын университеты ачыла. Пенсия фонды Россия пенсионерлары берләшмәсе белән берлектә компьютерда эшләү осталыгына өйрәнергә теләүчеләрне чакыра. Укырга 55 яшьтән узган хатын-кызлар һәм 60-тан өлкән иратлар килә ала. Проектның төп максаты өлкән буынны дәүләт хезмәтләре порталында эшләргә өйрәтү. Шәһәрдә уздырылучы чаралар турында хәбәрдар булырга, социаль шелтәрләрдә аралашырга өйрәтү. Гаризаларны пенсия фондында калдырырга мөмкин. Белгечләр 32-17 һәм 7-20 адреслар буенча урнашкан биналарда кабул итә. Укыту бушлай. Дәүләт һәм муниципаль хезмәт күрсәтү порталының рәсми мобиль кушымтасы татар телендә дә эшли башлады. Ул Татарстан Республикасы хезмәтләре дип атала. Кушымта ярдәмендә телефон аша тиз генә торак коммуналь хезмәтләр, балалар бакчасы өчен түләргә, баланың мәктәптә алган билгеләрен карарга, мәктәп картасының балансын тутырырга, табибка язылырга, балалар бакчасына чиратка басарга мөмкин. Кушымтада Татарстан халкы күп куллана торган 16 сервис эшли. Электрон хезмәтләрне туган телдә башкару авыл халкы өчен бик мөһим. Моннан тыш бу татар теленең кулланылышын арттыра. Шәһәрдәшләребез бу яңалыкны уңай бәяли. Бу бигрәк тә русча начар белүчеләргә һәм олы кешеләргә бик уңайлы. Чөнки өйдән чыкмыйча гына төрле түләүләрне башкарырга мөмкин һәм гомумән сорауларга җавап алырга була. Һәм менә үземдә мин шәхсән әти-әниемә әлеге кушымтаны киңәш итер идем.
Шәһәрнең үзәк китапханасы яшьләрне китапханәгә тарту максатыннан иң яхшы селфи бәйгесе игълан итә. Оештыручылар китапханә бинасы яисә китап киштәләре янында китапханәчеләр белән берлектә фотопортрет эшләүне тәкъдим итә. 19 сентябрьгә үзәк китапханә төркемендә иң күп лайклар җыйган фото авторын җиңүче дипломы һәм кыйммәтле бүләк көтә. Мондый бәйге беренче тапкыр гына уздырылмый. Моңа кадәр үткәннәрендә теләп катнашучылар саны җитәрлек булган. Шәһәрдәшләребез Санкт-Петербургта континентлар кубогы өчен көрәште. Турнирда дөньяның 12 иле катнашты. Бәйгедә Россия данын илнең төрле почмакларыннан килгән биючеләр яклады. Шәһәрдәшләребез чаллыга медальләр белән кайтты. Алар белән Гүзәл Шиһапова очрашты. Ольга Селиванова континентлар кубогында 5-нче тапкыр катнаша. Ел сайын диярлек бүләкләр белән кайта. Бу елда самбо биеп жюри әгъзаларын шаккатырган, дөнья буенча 4-нче урынны яулаган. Соло номинациясендә чит илдән килгән 14 кыз белән ярышырга туры килгән. Это, наверное, самая большая по численности участников категория, где участвует очень-очень много девушек. Наши соревнования проходили 2 дня. 2 дня подряд мы соревновались соло. Ике пар Европа программасы буенча чыгыш ясаган. Шәһәрдәшләребез призлы урыннар алган. Чаллыда арбада биергә 6-нчы ел өйрәтәләр. Ел саен биючеләрнең осталыгы арта. Мы занимаемся 3 раза в неделю. Особенно перед конкурсом стараемся каждый день. Киләчәктә дә югары үрләр яулар өчен ярдәм кирәк ди биючеләр. Мисал өчен бәйгегә әзерләнгәндә залның бушаганын көтеп утырырга кирәк. Очень тяжело именно синхронизировать время собственное с свободным временем в зале, поэтому самое главное, одна из самых главных трудностей, это то, что нету собственного зала на самом деле. То есть, если бы был собственный зал, это было бы намного удобнее. Спорт министрлыгы Чаллыда адаптив мәктәп булдырырга вәгъдә иткән булган, әмма клубта тәрбияләнүчеләрнең яше туры килмәгән. Нигездә Чаллыда арбада биергә 18 яшьтән узганнар теләк белдерә. Мы были чемпионами мира, поэтому место у нас было свое и хорошее, и перспектива могла бы быть хорошая, но ввиду того, что дальнейшего развития не получило наше направление, есть определенные нормативы возрастные. Как только эти изменения будут введены в законодательство, я думаю, что может все измениться. Бу әлегә Чаллыда арбада биергә өйрәтүче мәктәп якын арада булмаячак дигәнне аңлата. Клуб буларак үсеп була, әмма бу ил һәм дөнья күләм ярышларда җиңү мөмкинлеген киметә. Республика буенча мондый клуб бары тик Чаллыда гына бар. Гүзәл Шиһапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы фабричная гарантия. Представители фабрики принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 13 сентября в ДК КамАЗ. Что-то сегодня твой не на шутку разошелся. Да купила в аптеке Алмах 01. Стала его применять, теперь его узнать не могу. Не ходит, а летает. Радуем ценами. В сентябре купите Алмак 01 выгодно в аптеках Милфарм, Ихлас и Аль-Каир. С 11 по 17 сентября белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по доступным ценам. Ждем вас на территории ДК КамАЗ. В глазной клинике Газизовых акция. До 1 октября скидка на операцию катаракты 5000 рублей. Клиника Газизовых, 1408. Телефон в Челнах 35 75 75.